Карыйлар, Сараилләр, Мөхәммәдьярлардан шигырь язу сәләтен чүпләп, туачак Тукайга өстәп утырганыңны бик яхшы хәтерлим. Аллаһы Тәгаләдән аз гомер бирелгәнен белгәч, милләте өчен тарихта калырлык эшләр эшләсен, алар күңелендә мәңгегә кереп калсын дидем шул. Ә беренче язган шигырьләрен хәтерлисеңме? Кечкенә Апушнымы? Әлбәттә. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Әнә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны печән белән куна китә. Кәҗә рәхмәт итә, сакалын селкетә. Үз сүзен курыкмыйча әйтердәй Тукай ук булып үсеп җитте. Татар телен башка телләрдән калышмаслык дәрәҗәгә җиткерде. Хәтерлисеңме, бер кичәдә җыр ишетеп, шигыре ошамагач, шул минутта матур өр-яңа шигырь язды. Әйе шул, Әллүкине. Тукайдан шигырь чишмә кебек ургыла иде шул. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә, матур, милли көй. Һәйкәл шәһәребезнең үзәгендә урнаштырылды. Чөнки моннан ерак түгел Мәдәният сарае, беренче урта мәктәп, беренче татар гимназиясе, балалар бакчасы урнашкан. Киләчәктә Габдулла Тукайга багышланган шигырь бәйрәмнәре, мәдәни чаралар менә шушы урында, һәйкәл каршында уздырылачак дип өметтә калабыз. Тукай сүзләре белән әйткәндә, бүген бәйрәм, бүген бәйрәм бүген. Тукайның шундый бер матур шигыре бар. Ул аны Корбан гаетенә багышлап язган булган, Корбан гаете бәйрәменә багышлап язган булган. Менә шушы шигырен аның бүген үзенә багышларга була. Бу бәйрәм бүген Алабуга өчен генә, Алабуга халкы өчен генә бәйрәм түгел. Бу бәйрәм хәтта Татарстан өчен генә дә бәйрәм түгел. Бу бөтен дөньяда сибелеп, чәчелеп яшәгән бөтен татар халкы өчен һәм татар халкына ихтирамлы, хөрмәтле булган башка халыклар өчен бик зур бәйрәм. Инде менә әйтеп үттеләр, Тукай ул татар халкының символы. Татар халкы дигәч, иң беренче чиратта Тукай күз алдына килеп баса. Тик менә Аллаһ Тәгалә безнең өметебезне ишеткән ахыры. Менә Ходай Тәгалә ярдәм ит безнең администрация, хөкүмәт ярдәме белән, спонсорлар ярдәме белән. Аннары соң безнең теләктәшлек, безнең инициативалар белән инде без татар иҗтимагый үзәге җитәкчеләре, активистлары, татар халкы да бергәләп күптәннән инде яза идек, сорый идек, тәкъдимнәр кертә идек. Инде безгә дә татар халкына Алабуга шәһәрендә бер һәйкәл булсын иде. Рус мәдәниятендә һәйкәлләр күп, алар унга кадәр булсын, тагын ун, тагын ун булсын, без каршы түгел. Ну, безгә дә бер һәйкәл кирәк, без дә бит халык дип. Менә безнең шул теләгебезне ишеттеләр, Аллага шөкер, менә һәйкәл басып тора, аны хәзер тиздән ачырлар. Менә шуңа күрә, бәлки моның белән без Алабуга татарлары хәзер инде күбәеп бара, без руслар белән сан буенча тигезләнеп барабыз. Бәлки тагы да һәйкәлләр булыр. Менә безнең атаклы кешеләребез бар. Менә Таҗи Гыйззәт тә монда яшәгән, Кырым татарының шагыйре Рәшит Жаманаклы монда яшәгән, эшләгән институтта. Фазыл Шаих безнең атаклы менә язучылар Совет язучылар оешмасында әгъза булып тора, республикада булып торды. Менә ул хәзер вафат инде. Аңа да һәйкәл куерлык. Менә әле бәлки бара-бара аларга да кайчандыр һәйкәлләр, дуслар, бәлкем аларга истәлекле такталар булыр.